Хайырлы көн Татарстан, саулар мисез хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 25 май иртәсендә туры эфирда сезне тапшыруыбызның иҗат төркеме һәм мин Айзилә Батырханова сәламлибез. Бу көн тарих битләренә нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. Һәр елның 25 майында Россиядә филологлар көнен билгеләп үтәләр. Филология фән буларак 17-18 гасырларда барлыкка килә. Бүгенге көн филология фәннәре укытучылары, телләрне өйрәнүче һәм яратучыларның, китапханәчеләрнең һөнәри бәйрәме дип тә әйтсәк була. Бүген дөнья буйлап дан тоткан Вена опера театрының ачылган көне. 1869 елның 25 майында театр Моцартның Дон Жуан операсы белән ачылып китә. Вена опера сәхнәсендә сезон сайын 60 опера һәм балет спектакльләре куела. Әлеге күрсәткечләр буенча Вена опера театры дөньяда беренче урынны алып тора. Шулай ук бүген халыкара сөлге көнен билгеләп үтәләр. Бу Британия язучысы Дуглас Адамс исеме белән бәйле. Язучының җанатарлары көн дәвамында сөлге тотып йөриләр. Дөнья күләмендә популяр булган әсәрләренең берсендә Дуглас сөлгене сәяхәт вакытында иң кирәкле әйберләрнең берсе булуын атый. Шушы көннәрдә Казан шәһәре Совет районының йөзе кашы булган Сәйдәш мәдәният үзәге тагын бер кат гөрләп алды. Сәбәбе дә зурдан. 1971 елдан халык күңеленә төзүчеләр мәдәният сарае исеме белән кереп калган һәм иҗат эшчәнлеген башлаган әлеге бинага 50 ел. Шул уңайдан бәйрәм концерты узды. Тантананың матурлыгын безнең хәбәрчеләребез Фәннур Хәсәнов белән Таһир Хәсәнов та күреп кайтты. Бәйрәм ишек алдыннан ук башланды. Тынлы уен краллары оркестры тамашачыларны ялкынлы, дәртле көйләре белән җылы сәламләде. Тамашачылар агыла да агыла. Мәдәният үзәге менә бер вакыт тулыр да ташып чыгар шикелле. Ләкин бүген бәйрәм, сагынып көтеп алынган бәйрәм. Бер тамашачы да читтә калмас. Я принадлежу к тому поколению, которое помнит, какую функцию Дворец культуры нес в себе в то время. Мин әлеге бинаны төзелгән чорыннан ук хәтерлим. Бүгенгесе бөтенләй башкача. Монда иркен, иҗат итәр өчен барлык мөмкинлекләр дә булдырылган. Без музыкантлар тамашачыларга матурлык тудырырга тиеш. Без бик шат. Бәйрәм белән. Нам играется очень здорово. Мы здесь... Без иске бинада да репетициялар ясаган идек. Хәтерлибез ул вакытларны. Бүгенгесе иҗат итәр өчен бик уңайлы. Рәхәтләнеп, иҗат белән шөгыльләнәбез. Төзүчеләрнең барысына да рәхмәт. Бәйрәм белән. Әлбәттә, бүген бик зур бәйрәм. Бу бәйрәм без бөтен шәһәр белән бергә үткәрәбез. Бу матур бина, бик матур безнең шартлар. Аллага шөкер, хәзер менә безгә бөтен репетициялар бөтен уздырабыз бик матур залларда, бик матур класслар, аудиториялар, хорлар өчен, сольный вокал өчен, биюләр өчен, оркестр өчен бик матур бина. Бик күп үзешчән сәнгать коллективлар монда заниматься итәләр. Әлеге бина 1971 елдан 2000 елга кадәр төзүчеләр мәдәният сарае дип йөртелгән. Салих Сәйдәшевка 100 ел тулу уңаеннан 2000 елда Сәйдәш мәдәният үзәге исеме бирелә. 50 еллык тарихы булган әлеге 3 катлы бина 2018 елда шәһәребезнең капиталь ремонт программасына кертелеп төзекләндерелә. Бүгенге көндә үзәкнең эшчәнлеге күз алдында. Биредә Россия күләмендә зур проектлар, фестиваль, конкурслар, концертлар уза. 2018 елда 27 клуб оешмасы булса, 2022 елда аларның саны 2-ләтә арткан. Хәзер 38 түләүсез һәм 21 түләүле клуб оешмалары эшли. Клуб оешмалары шәһәр һәм республика күләмендә уза торган төрле чаралар Сабантуй, җиңү парады, Масленица, мәдәни мөхит, Яңа ел һәм башка бик күп шәһәр бәйрәмнәрендә актив катнашалар. Район ара, Татарстан, Россия күләмендәге төрле конкурсларда җиңү яулыйлар. Biz культура үзәге Сәйдәшкә инде күптән йөрибез. Хәзер безнең ансамбль
24 ел мында иҗат итә. Без военно хәрби диңгез флоты ансамбле. Без ветераннар, барыбыз да пенсионерлар. Но шундый шотланып, мында бик теләп йөрибез. Күбебез флотта хезмәт иткән кешеләр. Менә минем кырыемда тора Нигъмәтуллина Рима. Ул Тихоокеанский флотта 20 ел хезмәт иткән. Әлбәттә шулай. Мин горурланам, минем семьяда 4 моряк. Иптәшем моряк, капитан первого ранга, үзем старшина первой статьи, малаем моряк, оногым да моряк. Шундый сөенеп, йөри башладым. 3 төркем бар, детсад балалары кебек. Старшая группа, средняя группа, младшая группа. Менә бүген көндә 40лап кеше безнең ансамбльдә рәхәтләнеп бергәләп җыелабыз, җырлыйбыз, төркем, аннары бергәләшеп җырлыйбыз, концертларга барабыз. Без күбесенчә фольклор, безнең халык көйләренә нигезләнеп эшләнгән җырлар. Композитор әсәрләре бар. 30 яшьтән алып 85 яшькә хәтле килгән кешеләр күп еллар, 10 еллар йөрүчеләр бар. 40 ел. Һәрбер мәдәният үзәге эшенең төп максаты булып, шәһәр халкын иҗатка, мәдәни үсешкә тарту, шәһәр халкының ялын оештыру өчен уңай шартлар тудыру, сәламәтләндерү һәм күңел ачу характерындагы хезмәтләр күрсәтү, милли мәдәниятләргә, халыкның һөнәрләрен үстерүгә ярдәм итү, халыкның төрле ихтияҗларын исәпкә алып, мәдәни ял вакытын оештыруның заманча формаларын булдыру. Дөрестән дә бүгенге көн минем өчен шәхсән үзем менә бу бик каты зур көн дип саныйм. Мин элек-электән 90-нчы елларда армиядан кайтканнан соң килгәч монда Казаныбызга шушы Сәйдәш мәдәният үзәгендә бик каты күп чыгышларны ясадым. Җырчы буларак. Ул вакытта ук миңа бик каты шуйдырый бу площадка, шушы менә Сәйдәш мәдәният үзәге. Бу көндә менә мин җитәкче буларак эшләп киткәннән соң мин тагы да бу әйберне күңелем белән аңлап алдым. Дөрестән дә менә шундагы тарих, бу бик каты зур тарих. 50-летия нашего Дома культуры «Сайдаш», строителей, как мы в советское время и постсоветское называли. Вот 50 лет тому назад, благодаря строителям главтострой СМУ-2, знаменитый Хатников Борис Александрович и его команда подарила городу такой замечательный дворец культуры. Бәйрәм тантанасының иң күркәм өлеше әлбәттә Казан шәһәре мэры Илсур Метшинның Сәйдәш мәдәният үзәге эшчәнлегенә биргән зур бәясе һәм күркәм хезмәтләре белән дан казанган алдынгыларны тәбрикләүе булды. Россиянең халык артисты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Лима Кустабаева, Сәйдәш мәдәният үзәгенең сәнгать җитәкчесе, үзенең 49 ел гомерен шушы бинада үткәргән Алевтина Петрова, баянчы музыкант, инде 20 ел гомерен иҗатка багышлаган гармунчылар төркеме җитәкчесе Динар Бәдретдинов, татар хоры җитәкчесе Гүзәл Маликова, Юлия Цветкова һәм Артур Минхажев җитәкләгән Сәйдәш мәдәният үзәге коллективы дәрәҗәле исемнәр, рәхмәт хатлары белән бүләкләнделәр. 50 лет! С днем рождения, Сайдаш! Кариф театры нәни тамашачыларга чираттагы премьерасын тәкъдим итә. Тимур һәм комета. Премьера 26-27 май көннәрендә Кариф театры сәхнәсендә күрсәтелә. Студиябыз кунаклары театрның директоры Луиза Янсуар һәм актриса Гөлназ Галимуллина белән спектакльнең үзенчәлекләре турында сөйләшербез. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар? Исәнмесез. Премьерага санаулы көннәр калып бара. Репетиция инде тулы көченә барадыр дип уйлыйбыз. Әлеге спектакль ничә яшьтәге тамашачыларга кызык булыр икән? Безнең спектакльнең яшь үзенчәлеге ул 8+ дип тора.
Һәм без инде бу спектакльгә чакырып калабыз. Гаилә белән килеп карарга да тамашачыларны, әти-әниләре белән, мәктәп укучыларын да. Миңа калса, ул нәкъ менә шушы кече яшьтәге һәм орта яшьтәге тамашачыларыбыз өчен кызыклы булыр. Һәм аны бүгенге көндә режиссер һәм менә безнең үзенең командасы белән һәм безнең артистларыбыз белән бик шундый, ничек дип әйтим, дәртле, шундый темпта әзерлиләр һәм безнең үзебезне дә балачакка алып кайтып, шулай итеп, шул атмосферага күмелдерәләр. Әйе, режиссер. Мәскәүдән килгән безнең әйме? Режиссер безнең өчен Кореев театры өчен ул таныш режиссер. Ул узган елгы Тамга лабораториясында безнең Селеста Инка әсәре буенча эскиз күрсәткән иде һәм без аны нәкъ менә шул эскизне дәвам итәргә чакырабыз дип тә көткән идек. Ләкин әлегә ул эскиз безнең авторлык хокукларын алу этабында тора һәм без шуңа күрә Тимурны инде яңа әсәрне куярга чакырырга булдык. Тимур Шәрәфетдинов. Ул безнең хәзерге көндә эшли рәссам Юлия Ветрова һәм хореограф Аня Демидова белән алар бүгенге көндә эшлиләр һәм Тимур һәм кометаның тарихы бик кызыклы гына булды. Бу әсәр, бу пьеса быелгы 2022 елның Ремарка, кичкенә Ремарка конкурсында җиңгән пьеса. Аның финалистлары исемлегенә кергән пьеса, аның авторы Полина Коротыч. Һәм ул шундый кызыклы пьеса, ул ярты өлеше шигъри форма белән язылган һәм бер өлеше прозага күчеп китә. Пьесада бик серле бер комета килеп кергәчтән, комета килүе турында хәбәр килеп ирешкәннән соң һәм шуннан соң инде пьесаның темпоритмы да, аның ничек дип әйтим, бирелеше дә күпмедер дәрәҗәдә үзгәрә. Ул шундый ике составтан тора торган шундый кызыклы пьеса, әсәр. Без аны тәрҗемә итеп үзебезнең җирлеккә дә бераз гына яраклаштырдык, чөнки аның шигырь белән язылган өлешләре Полина Коротыч үзе Питерда яшәгәчтән Питер җирлеге белән керешеп китә иде. Без үзебезнең шундый милли колоритны кертеп җибәреп, үзебезнең әйтемнәр, халыкча ниндидер гыйбарәләрне кертеп җибәреп, үзебезгә яраклаштырдык. Гөлназ, сез әлеге спектакльдә нинди роль башкарасыз? Мин бу спектакльдә әни ролен башкарам. Әле минем моңарчы әни ролен уйнаганым юк иде. Бу беренче ролем. Тимур ул ничектер төрле яклап ача образны. Ул бик каты актерга ярдәм итә. Һәм беренче атна дәверендә, без Аня белән пластик хореограф Аня Давыдова белән пластик өлешләрен эшләдек. Тәнне тыңлау. Димәк, инде хореографияга бик зур урын биреләчәк, әйме, спектакльдә? Әйе. Хореографиядан бигрәк пластикага. Тәнне тыңлау. Без бик күп ысуллар белән эшләдек. Анда төрле нокталар тоту, үзеңнең бармагыңны тыңлау, колагыңны тыңлау, бурныңны тыңлау, менә шундый төрле элементлар белән эшләдек без анда. Һәм ул менә шушы тренинглар бик күп дәрәҗәдә менә шушы образга керергә ярдәм итә. Менә сезнең спектакльләрегез, әйме, алар әле балаларны интерактив алып бару белән дә үзенчәлекле. Менә Тимур һәм кометада да шундый интерактив булыр микән? Менә Гөлназның сүзен дәвам итеп тагын шуны да әйтәсем килә. Нәкъ менә бу командаларның килеп алышынып торуы, төрле режиссерларның, төрле хореографлар, рәссамнарның эшләве һәм башка составларның эшләве, ул үзенә күрә безнең өчен дә ниндидер яңару, яңа алымнарны үзләштереп калу ысулы һәм актерлар өчен бу очракта ул иҗади мөмкинлекләрен киңәйтү, тирәнәйтү өчен дә бик зур мәктәп дип әйтер идем. Интерактивка килгән вакытта ул интерактив безнең социаль челтәрләрдә бара хәзерге вакытта һәм ул булачакта
Хәзерге вакытта безнең инде шундый таймер куелган. Ягъни бу таймер буенча без кометаның кайчан 26-27 майга кадәр без кометаның ишеп килүен көтәбез һәм ул комета белән бик кызыклы шундый үзенчәлекле трансформациялар, үзгәрешләр бәйле геройларның язмышында, спектакль җирлегендә дип әйтим инде. Һәм без үзебез дә аңа кадәр иҗат төркеме белән дә таныштырып барачакбыз. Уен форматлары да кызыклы форматлар булачак монда, чөнки спектакльнең үзенең формасы нәкъ менә шуны күздә тота. Бу кичкенә генә әйттереп аннотация рәвешендә әйтсәк, бу үзенең җырын җырларга теләп, үзе махсус олы бер үзе өчен шәһәр төзегән һәм шәһәр безнең көндәлек тормышның ыгы-зыгысыннан китеп, бераз гына үзенең дөньясында яшәп алырга теләгән һәм тирә-юненә дусларын туплаган малай турында. Менә бит. Безнең инде беләбез, хәзер сезон тәмамлана. Менә быелгы уңышларыгыз турында да сөйләп китсәгезче. Быелгы уңышларыбыз безнең инде монда искә алып үтәргә кирәк. Хәзер Гөлназ белән безнең фестиваль форматларында да уңышларыбыз булды. Менә аларның соңгыларының берсе бу без Тантана премиясын иң яхшы балалар өчен спектакль Камыр Батыр лайык булды. Аңа сөендек һәм безнең гастрольләр булды. Мәсәлән, без халыкара зур балалар фестивалендә Мио минем Мио спектаклен күрсәтеп кайтканнан соң безне чакырдылар гастрольләргә. Без Архангельск шәһәрендә күптән түгел генә булып кайттык һәм менә инде көзгә таба тагын шул гастрольләр кысасында без Тверь шәһәренә барырга торабыз һәм әле тагын булырга тора гастрольләр, дөньялар имин булып барып йөреп үзебезне дә күрсәтергә, дөньяны да күрергә насыйп булсын иде. Бик зур рәхмәт бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Һәм әлбәттә без барлык тамашачыларыбызны, няни дусларыбызны, аларның әти-әниләрен 26-27 май көннәрендә Кариф театрында көтеп калабыз. Бу безнең көндезге спектакль, ул 13:00 була. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Бүген мәктәпләрдә сыңгы кыңгырау чыңы яңгырый. Мәктәп белән хушлашу, олы тормыш юлына аяк басу һәр кеше тормышында булган гүзәл вакыт. Чыгарылыш сыйныф укучыларына шуны телисе килә. Тормыш юлыгызда мәктәптә сыналган дуслык озата барсын. Остазларыгызның файдалы һәм акыллы киңәшләре һәр чак ярдәм итсен. Барлык уй-хыялларыгыз һәм омтылышларыгыз тормышка ашсын. Бүгенгә без сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.